халкы өчен, татар милләте өчен, татар әдәбияты, татар публицистикасы, журналистикасы, татар фәне өчен зур югалту. Ул үзеннән соң бик зур эшләр калдырды, бик зур мирас калдырды. Бик күп шәкертләр калдырды, алар биредә. Ул тел сакчысы булды безнең. Телебезнең сагында иң алгы рәтләрендә торды. Шуның белән фидакарь хезмәт итте безнең милләтебезгә. Әлбәттә, зур югалту, чөнки ул татар журналистиканың заманча булуына, татар теленең журналистикада камил булуына, татар теленең заманча җиңел булуына зур өлеш керткән кеше. Ул чын мәгънәсендә экспериментатор иде. Ул курыкмады яңалыктан. Ул телнең җиңеллеге белән шөгыльләнде. Илдар абый бик эмоциональ кеше иде. Бер нәрсәгә дә тыныч карый белмәде. Ул җөмләнең генә түгел, хәрефнең дә дөрес әйтелеше һәм аның язмышы дөрес булсын дип бөтен җанын тәнен биреп көрәште. Ул көне-төн эшләде. Ял да итмичә, аннан соң икенче сыйфаты ул искиткеч намуслы иде. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط آمين. وبالآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا الله. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إنا إليه وإنا إليه راجعون برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. Күтәреп, төртеп.